Вперед, равней! Мирно. Прямо строевым шагом. Марш! Яшар Мейешләр хәрәкәте елдан-ел популярлаша бара. Егет-кызлар да Яшар Мейеше исемен йөртүләре белән ихластан горурлана. Мөслим лицей укучыларын Яшар Мейешләр сафына кабул итү тантаналы төстә мемориал комплекста үтте. Бүгенге көндә районыбызда 640 бала бу сафларга кушылды. Һәм инде менә бүген лицей укучылары ала бирсә, бу сафларга кушылып үзенең удостоверениесен алалар. Бу инде ватанпәрвәрлекне шиңә, якын тирәнгә игътибарлы, хөрмәтле булу белән дә бәйле бит инде. Безнең укучыларыбыз менә шушыны аңлап, күреп, белеп китсәләр, без чынында бик шат булыр идек. Бүген районда 640 бала Яшар Мейешләр хәрәкәтенә кушылган. Лицейлылар да Яшар Мейешләр исемен лаеклы йөртергә ант иттеләр. Егет-кызларга таныклыклар да тапшырылды. Поздравляю вас с принятием в ряды юной армии! Ура! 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 Biz uyluyuz siz için patriotlar, rayonumuzun patriotları, mektabimizin, liseyinin patriotları deyip uyluyuz. Юнармеец хәзер булырга тиеш, бик көчле. Аның сила воли булырга тиеш. Ул гел подготовленный булырга тиеш. Укуда да, физически да. Мин юнармия белән горурланам. Минем үземнең әтинең дә бабасы сугышта булып кайткан. Бу бик канкыйгыч сугыш булган. Мин әлбәттә үзем дә ватанны сакларга тырышам. Һәрбер егет сакларга тиеш инде аны. Киләчәктә гел аяз күкләр күреп йөрергә язсын иде. Тантаналы чарага Афган сугышында катнашкан Алмаз Мирзаянов белән Дамир Шафигуллин да килгән иде. Алар Яшар Мейешләргә соклануларын белдерделәр һәм изге теләкләрен җиткерделәр. Мин инде чын күңелдән, чын йөрәктән горурланып, карап басып тордым. Юнармеецлар сафына кабул итү чарасында илне саклаучылар булып үссеннәр дип теләп каласым килә. Исеме хәрбиләрчә булса да Яшар Мейешләр хәрәкәте балаларны һәр яклап үстерүне максат итеп куя. Егет-кызлар спорт белән шөгыльләнә, техниканы өйрәнә, укуда да сынатмый. Уңышлар телик аларга. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.